Исәнмесез? Төрле ил өлкәләрдә гомер итүче милләттәшләребезнең яшәешен яктыртучы татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Бүген безнең программада. Ульяновск шәһәрендә Борис Тарханов исемендәге татар халык театрлары фестивале тәмамланды. Безнең артистларыбыз елдан-ел остара баралар. Менә бу уйнауларында инде чын артистлардан аерылмыйлар да дип әйтер идем әйе. Удмуртиядә татар мәдәнияте көннәре. Укмурт ауылында яшәсәм дә, күңелем белән һәрчак татар, күңелем белән йөрәгем белән әрнем шул татар тормышы, татар культурасы, татар чаралары районда урын алмаган. Вагай районында Сибир татарларының Амаль яз бәйрәме гөрләде. Менә шул иртән балалар йөгереп, бөтен халык җыелышып, төркемләшеп, имәй, садака, садака дигәннәр. Архангельскийга аны мәхәббәт китерә. Беренче көнне очраштык, икенче көнне бергә булдык. И шул көнне Саргаска киттек. Тапшыру азагында тарихи кадр сәхифәсе. Шушы көннәрдә Тукай районында Болкыш үз эшен башкаручыларының республика фестиваленең район этабы гөрләде. 23 төбәктән килгән 260 кеше үзләрен җырда, биюдә, нәфис сүз осталыгында сынады. Иҗади коллективлар хөкемдарларына килгән кунакларны йолаларыбыз, гореф-гадәтләребез белән таныштырды. Бәйгенең җиңүчеләре Иске Абдул мәдәният йорты каршында эшләп килүче Асыл Яр фольклор ансамбле. Бу фестивальне безнең ветераннар бик яраталар, һәм бик теләп катнашалар. Алар бик дулкынланып әзерләнәләр, һәм жюри нәтиҗәләрен көтәләр. Болкыш фестивалінің республика этабы 10 апрель көнне Йоршалының энергетик мәдәният йортында узачақ. Халыкара театр көнендә Ульяновск шәһәрендә Борис Тарханов исемендәге татар халык театрлары фестивале тәмамланды. Алдагы елларда анда өлкә авыл районнарында эшләүче үзешчән театрлары гына катнашкан булса, быел анда Татарстан һәм Чувашстаннан да халык коллективлары чыгыш ясады. Фестиваль барган көннәрдә кунакка Әтнә татар дәүләт драма театрының да килүе сембирлеләр өчен зур бүләк булды. Төбәгара 3-нче театр фестивалының барышы һәм анда катнашучылар хакында безнең Сембердәге үз хәбәрчебез Рамис Сафин бәян итәр. Ульяновск өлкәсе авылларында 60-нчы еллардан бирле дистәләгән татар театрлары эшләп килсә дә, мондый төрдәге фестиваль әле 3-нче тапкыр гына уздырыла. 2 ай дәвам иткән театр фестивалендә быел 11 коллектив чыгыш ясады. Спектакль башланырга әле берничә сәгать булса да, мәдәният йортының грим бүлмәләрендә үзешчән артистлар сәхнәгә әзерлек эшләренә күптән тотынган иде инде. Положительные рольләрне җиңелрәк уйнарга, ә отрицательные наоборот. Фестивальгә әзерлек чорында байтак коллективларга яңа реквизитлар, декорацияләр эшләнеп, яңа костюмнар да тегелгән. Аларның берничәсе халык коллективы исемен алу өчен дә көч сынашачак. Мы не знаем языка, смотрели на языке, было все понятно. Настолько органично играли артисты, настолько ярко передавали эмоции. Гыйнвар айында башланган татар театры бәйрәме бүген азагына якынлашты. Шул вакыт аралыгында әлеге спектакльләрне 2000-дән артык тамашачы карады. Кайбер көннәрдә хәтта тамаша залында күпләргә урын да җитмәде. Берәр ишенче киләмәде. Вот, калдырганым юк. Төрсе килгәннәр, тырышалар бунларга, ошыйбызгә. Вот, Аллага шөкер, шундый таралды кешеләребез дә бар икән арада. Бик матур уйнадылар, бик халыкчан. Тормыштан алынган спектакль. Фестивальгә тәкъдим ителгән спектакльләрнең жанры шикләнмәгән. Кем нәрсә куя ала, шуны күрсәтә. Бу хакта фестивальне йомгаклап, театр коллективлары белән булган очрашуда мәдәният министрлыгы хезмәткәрләре дә ассызыклап узды. Вы прямо настоящие артисты. Я думаю, что зрители меня совершенно поддержат, что нет никаких сомнений, что вы совершенно достойны этого звания. Вы настоящие народные артисты. Шынлы районы Кеше ауылы мәдәният йортында элек-электән берничә үзешчән сәнгать коллективы эшләп килгән. Шунсы игътибарга лаек театр коллективы белән татар авылына кияүгә чыккан рус кызы җитәкчелек итә. Эшләргә авыр түгел. Үзләре, потому что яхшы каршы алалар. Мин дә аларга бик зур рәхмәтлем. Шуңа күрә
Білмейм, кішегені чектір, мен ойақшы, Аллаға шекер, мен өзімнен ауыл күшісі дейп өлейм қазір. Шәһәрнең Киндиев көмәдәният йорты каршында эшләүче Нур татар театр төркеме исә халкыбызның бик күп йолаларын үз ичене алган солдатны армиягә озату күренешләрен сәхнәләштергәннәр. Армиягә киткән вакытта менә бар тик безнең яктагына кулны ынгаманып, түшәмгә изен калдырасың да, янәсе дә ул изләр сине китеп торалар. Аннан соң инде ипи каптырып Ансада инде ул бүтән җирләрдә дә бардыр инде, ипи каптырып, ипине билгеле бер кадерле урынга куеп, ул кайткәнчә саклап торасың инде. Татар мәдәният үзәге каршында эшләүче театр труппасы өлкәдәге иң яш коллективларның берсе. Алар тамашачылар хөкеменә Хәбир Ибраһимның Фидан плюс Зөһрә спектаклен тәкъдим иттеләр. Үзешчәннәр сәхнәдә суфлюрсыз эшләде. Һәм шундый әйтергә кирәк, бүген алар халык коллективы исемен алу өчен мәдәният министрлыгы комиссиясе алдында имтихан тота. Әни диде ул миңа, әни. Бер күз белән генә фидонга карыйм диде. Яшьләр бик теләп йөриләр, чөнки хәзерге вакытта менә балаларын татар теленә өйрәтү, культурага өйрәтү, ә менә театрда ул татар культурасы дигән нәрсә яши, һәм инде шуңа күрә теләп йөрүчеләр дә күп. Әйткәнемчә, быел фестивальгә Татарстанның Буа һәм Чувашстанның Батыр районнарында да коллективлар катнашты. Кыр Бикшиге авылыннан килгән төркем Чувашстандагы бердән бер татар театры. Театрыбызның репертуары елдан ел үзгәрә бара. Фәнис Яруллинныкын куйдык. Бер көрәшебез, бер гомер дигәнне куйдык. Данил Саликовның әсәрләрен бик күп мәртәбәләр куйдык. Аннары соң бакча каравылчысы Туфан Миңнуллинныкын куйдык. Анарсын Фуат Садриевны безнең халык бик яратып карый комедияләрен аныкын. Бу театрда мин үзем дә беренче бусагаларында үзем дә уйнаган идем берничә спектакльдә. Диләк безгә Дүрткевдә төп рольне уйнаган идем, Кевләр спектаклендә уйнаган идем. Шуңа күрә шундый китеп алдык. Ике ай дәвам иткән фестивальне ябу тантанасында төрле номинацияларда лауреат исеменә лаек булган һәр иҗат коллективына да өлкә мәдәният министрлыгының дипломнары, кубоклар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Иң сөенечлесе фестивальдә катнашкан 3 үзешчән театрга халык коллективы дигән дәрәҗәле исем дә бирелде. Ә бу исә үз чиратында аларга режиссер һәм музыка җитәкчесе өчен 2 ставка алу мөмкинлеге ачачак. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Татарлар. Удмуртияда татар мәдәнияте көннәре бара. Алнаш районы Бакыр заводының әзәя барган халкы өчен бу зур бәйрәм. Бу юлы да олысы кешесе клубка җыелды. Ижау хәвәскәрләре җырларын тыңлап кинәндиләр. Шулай ук җирле татар оешмасы эшчәнлеген җанландырып җибәрү мәсьәләсе дә күтәрелде. Барысы турында үз хәбәрчеләребез материалында. Татар мәдәнияте көненә килүчеләрне сәламлиләр. Авыл халкы өчен ул көтеп алынган вакыйга, милли сыйлар белән каршылыйлар. Картада Вардина Алексеева булса, халык телендә Бакыр заводы. 1758 елда Алексей Тавкилев биредә Бакыр эрету заводы аша. 1823 елда ул ябыла, әмма авыл кала. Колхозлаштыру елларында Азин исемендәге күмәк хуҗалык барлыкка килә. Колхоз бар ие, авыл бай ие, эшләр бар ие. Үгез абзарлары, сыерлар бар ие, күп ие. Атлар, хәзер алар берсе дә юк инде. Авылыбыз бик матур безнең. Кругом урман, прудыбыз бик әйбәт. Чишмәләребез күп. Авылыбыз әйбәт. Бүгенге көндә Бакыр заводында 80ләп кеше гомер кичерә. Зур түгел, шулай да кибете, клубы, мәчете бар авыл. Минем улым эшләй мәчеттә. Мулла булып, зыяратларны төзекләндерәләр. Хәйбәттин иҗада тора. Ул күтәйне материалларны монда бергә эшләйләр. Минем улым нитәйне. Үз авылыгыз кешесе инде ул хәйбәттинәйме? Әй, үзебезнең авылдыкы. Картайдык кына дип ыфтана әңгәмәдәшебез. Клуб медпункт эшләп килүенә сөенә. Алнаш районында соңгы берничә елда 10 клуб ябылган. Бакыр заводыныкын татар мәдәнияте йорты буларак саклап калалар. Район мәдәният бүлеге җирле хакимият ярдәме белән өлешчә төзекләндерүгә дә ирешәләр. Булдырын яңартканнар. Ә менә мәдәни чараларны оештыручы удмурт кешесе 1993 елда күрше авылдан күчеп килә. Татарча аңлый башлаган. Мы живем в Удмуртии. Но вот куда мне обратиться, вот, чтобы найти татарские сценарии? Скачиваем с интернета, да ведь? А вот у нас интернета нету. Но тоже это большая проблема, потому что негде брать. Мы едем в Алнаши, где интернет ловит. Заходим в отдел культуры, вот там заходим в интернет, и оттуда скачиваем уже программы, сценарии. Надо туда ехать тоже ведь.
накладно получается. Это 20 километров туда, 20 обратно. Татар мәдәнияте көне жиылған қалық үшін концерт қарап кенені болса, клуб қызметкерлеріне өзішенлерге проблемаларын яңғырату жайыда. Фәрит Хабибуллин 14 ешінден алып гармон сайрата. Бүгін өзәйткенше, итігі йоқ, итік шекіпек. Мәдәният көне гармонны көрші ауылдан сұрап алғаннар. Клубны қабары постоянно алдылар, алдыралар. Хырыша вақытында, Брежне вақытында, Горбаша вақытында бар, Елсин вақытында бар, әлі ол бар. Бу мәсьәләне хәл итәргә Удмуртия татарларының милли мәдәни автономиясе җитәкчелеге өметләндерә. Ижауда гармоннар җыючы һәм төзәтүче милләттәшләребез бар. Алардан сорарга. Ижау үзешчәннәре җырлары Бакыр заводы халык өчен бер бәйрәм. Дөрес үзләре дә чаралар оештыралар. Мәктәп яшендә 14 бала бар. Алар сәхнә тота. Әтиәниләре, әби бабалары, тамашачылар. Җырларга яратам, бәлки шоктан йөргә дә яратам. Конкурсларда катнашабыз. Бүтән шәһәрләргә йөрибез. Бүтән авылларга. Укырга күрше Удмурт авылындагы мәктәпкә йөриләр, әмма гаиләдә авылда туган телдә сөйләшәләр. Клуб бинасында шулай ук фельдшер акушерлык пункты урнашкан. Татар мәдәнияте көне уңайыннан шәфкать туташы Лилия Александрова милли киемнән. Авылыбыз бәләкәй генә булса да, миңа эш бетмәй, кеше килеп тора. Районга барырга якын түгел, ерак. Автобуслар безнең җирмәй. Транспорт юк, барам дисәләр дә, беренче ярдәмне мин бирәм. Елга 1-2 булса да яшь балалар да туып тора икән. Алар да Лилия күзәтүе астында үсә. Ауыл бетуге бара дип булмый. Лойыклы ялга чыккандар яшәргә кайталар. Шәра ахырында барлык балалар сәхнәгә күтәрелә. Алар авылның өмете. Татар мәдәнияте көне Бакыр заводы кысаларында гына уза. Гөлфинур Сәләхетдинова күрше авылдан килгән. Аны районда милләттәшләребезнең сүлпән булуы борчый. Татарлар күп, районда да алар алнашта да күп, менә монда да авыл. Татар таймабашы бар, Игенче дигән авыл бар. Анда да халык яши, алар культураларын үз культураларын саклап калырга, саклап кына калырга түгел, балаларны үстерергә, балалар үз телләрен белергә, үз культурасын белергә, үз тарихын белергә тиеш дип саныйм. Менә шул эш ничектер башланып китәргә тиештер. Җирле татар оешмасын җитәкләүне аңа тәкъдим иттеләр дә, ярдәм итүчеләр булса, Гөлфинур ханым бу эшкә алынырга риза. Удмуртиядан Фәнзилә Зиядинова, татарлар тапшыруы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программа безнең икенче өлешендә. Вагай районында Сибир татарларының Амаль яз бәйрәме гөрләде. Менә шул иртән балалар йөгереп, бөтен халык җыелышып, төркемләшеп, имәй садака, садака дигәннәр. Архангельскийга аны мәхәббәт китерә. Беренче көнне очраштык, икенче көнне бергә булдык. И шул көнне сабаска киттек. Тапшыру азагында тарихи кадр сәхифәсе. Төрки халыкларының яратып каршы алган бәйрәмнәре Нәүрүз дә узып китте. Сибир татарлары да бу бәйрәмне зорыгып көтеп алалар. Көн белән төн тигезләшкән көн аларда Амаль дип атала. Бәйрәмдә авыл халкы таң атканда кунактан кунакка йөреп, бер-берсен сый нигъмәтләр белән сыйлый. Безнең иҗат төркеме дә бу күркәм йоланың шаһиты булды. Иртә торган эшеннән куанган халык телендәге әлеге әйтем Себер татарларының борынгы йолаларына туры килә. Сәгать иртәнге 6 авыл урамы тулы халык гөр килә күңеләшә. Кыш азагы көннең төн белән тигезләшкән мизгелен Себер татарлары әнә шулай бәйрәм итә. Тик ул Нәүрүз түгел, Әмәл дип атала. Себер татар теленнән тәрҗемә итсәк, Әмәл март дигәнне аңлата икән. Бу көнне авыл халкы өйдән өйгә яхшы теләкләр кычкырып йөри. Өлкән буын төрле тәм-томнар бирә. Аларны алдан әзерләп куялар. Иң иртә керүче өстенә күбрәк сибәләр. Ризык муллыгы, гаилә иминлеге. Әге көнне була инде. Торганнар, әбиләр, тизрәк пешергәннәр, тукачлар, пирожкилар, нәйдә булса йомыркалар буяп-буяп.
Менә шул иртән балалар йөгереп, бөтен халык җыелышып, төркемләшеп, имей садака, садака дигәннәр. Без аҗы кемпен йоклайдыгын. И менә светать кыла башласа, уже чыгып китәдеген. А без кеңнәдә менә була элек җыват пакетлар булмаган. Без менә кеп курткаларга пайлатын веревкалар. Или әнеләрнеңке иске чолоклары им булай. И аңыз менә садака ул тугат көлсә алган. Без менә булай пихале куртка менә баянып, баяна беше дигән. Топтыла үйгә кайтатын бер тас аяк тугатсылар булатыгын. Шайтып маса ише бул тугатсырын сайлар изәтеген бер атна. Әмәл бәйрәме гасырлар аша килгән бүген аны Сибирдә бик сирәк авыллар гына бәйрәм итә. Санников авыл җирлегендә 8 сала. Шуларның 3-се татар. Үзәк утарда бәйрәм бик күңелле югары дәрәҗәдә уза. Рәхмәт сезгә килгәнегезгә. Санникова авылы элек булган рус авылы. Шуның өчен элек мендә үткәрмәгәннәр. Бу башланган 80-нче еллардан гына. Аны башлаган Назирова Нурзиян Мухаммадулловна. Менә аннары соң кызыл байлар мендә күсеп килгәч, руслар безнең хәзер яртаул татарлар, яртаул руслар. Бездә рус татар дигән кеше юк. Һәммәсе дә руслар да бергә, татар да бергә, немец да бергә, чуваш да бар. Мондый нинди генә национальность юк. Бик тату яшибез, Аллага шөкер. Бәйрәм авыл читеннән башлана, ул узган һәр йорттан кешеләр чыгып төркемгә кушыла баралар. Авылның бөтен 150 йортына да бәйрәм итүчеләр керә, теләкләр тели. Бу авылда 400-дән артык халык яшәсә, һәммәсе диярлек урамга чыга. Хәл әхвәлләрен сөйләшә дигән сүз. Әйбәт. Бөтен нимә әйбәт. Безнең авылыбыз әшкәрә татар нимәттә ибарата, татар линиядә барата. Менә безнең клубны работникла Таша Аширова. Аширова Наташа безнең Курбан байрамы, Руза байрамнарны клубта йыйылып, ашлар үткәсәбез, муллаларны чакыртабыз. Авылыбызда безнеке газ сервері үтә, су, администрация яхшы эшләй. Авылыбызда халык әшкәрә туз, тату. Әмәл балаларының иң яраткан бәйрәмнәренең берсе төрки календары буенча ул яңа ел. Ул көнне шулай ук бик күп тәмтемнар җыела, тик аларны эләктерү синең җитезлегеңнән тора. Этот праздник проводится очень весело. Мы желаем всем хозяевам здоровья и счастья. Это праздник весны. Его раньше называли Новым годом, и он так и остался. Ауылда бәйрәм укучыларының язгы каникулына туры килде. Укуга ашыгасы юк. Ә былай мәктәптә 84 бала укый. Татар теле һәм әдәбияты атнага 2 дәрес бирелә. Ни кызганыч тормышта балалар ана телендә аралашмый. У юк. Языкны белмәй торган. Үрәткәле кирәк. Ата белән инәгә баланы. Өйдә үрәткәле кирәк бала вакытларын телгә. Үрәтмәйтләр. Синең балаң моны татарча беләме? Күрдеңме? Ой, атын үрәтсәң үзеңнең өеңдә. Бунысыннан башлана ди культура, шуннан башлана ди телне саклау. Әмәл бәйрәмен күрер өчен монда күрше авыллардан Тубыл шәһәреннән үк махсус киләләр. Бөтен йортларны йөреп чыккач, балалар исә тәмтем туяп өйләренә юнәлә, ә хуҗабикәләр төрле камыр ризыклар әзерләп, өстәл хәстәрли һәм авыл кабат үзенең гади тыныч тормышына чума. Ләйсәнә Садретдинова, Софья Хәйруллина, Татарлар Төмән өлкәсе. Милләттәшләребез бөтен дөньяга сибелгән, ә бүген без Россиянең төньяк өлешендә тукталырбыз. Архангельскида яшәүче Дүдәлия Фәхретдинова белән очрашырбыз. Бу төбәктә аны белмәгән бер генә татар да юк. Һәр милли чараның үзәгендә ул. Дүдәлия ханымның оештыру таланты көчле. Сүз Гөлия Садыйковага. Мише килдегез безгә лә батмаенче диңгезгә. Кадерле кунаксыз безгә, ни хөрмәт итим сезгә. Менә кыстымый пешерәм әле. Сезне кыстымый белән угощай итәргә тырышам. Яратам кыстымый пешергәндә каймак, май, бераз гына тыз, бераз гына песок салам. Кыстымбый күбірәк пішірәбіз, қызлар да жараталар, кияу да жарата, екі кияуым бар. Дәмлі, Архангельскеда пішірілген қыстымбай.
Менә шулай татар халкына хас кунакчылык Архангельскида да искәрмә булмады. Кыстыбый белән сыйлана-сыйлана Дүләйлә апа белән матур гына әңгәмә кордык. 1935 елда Татарстанның Яшел Үзән районында туа. Балачагы сугыш чорына туры килә. 5 сыйныф белемем бар, мәктәпне тәмамлауга эшли башладым ди ул. Ә Архангельскига аны мәхәббәт китерә. Минем белән фанер заводында эшләгәндә бер Әмин апа бар, аның кызы монда кияүгә чыккан булган. Ул апа, Әмин апа әйтә: "Әйдә, Дүдәлия, барык Архангельскә. Менә шул апаларга, Сара апаларга килдек. Сара апалар инде кайнанам белән дус булган булсалар кирәк. Иттәшем әле Морида ие. Мин аны күрмәдем. Икенче елны Моридан кайткач, ул минем адресларны Сара ападан алып, фотокарточкаларны алып, миңа хат язган ие. Менә шулай итеп, аның белән без очраштык. Беренче көнне очраштык, шул көнне Сарбасқа киттік. Язылышқаннан соң алар Татарстанға қойтып кетелер. Онда 2 ел ешегеннен соң 1969 елда Архангельскеға күшінелер. Дүләйлә ханым сутынлар түзу ұйышмасына бұяушы болып ішке орнаша. Ире Аброр білен ол да милләті бойынша татар, 3 бала тәрбиелі өстірелер. Татарстаннан шитте ешесем де татар икенімні ұнытмадым. Дин де, тіл де сақланды. Ғұрыф ғадәтлеріміз үтелді дей ол. Мен жыл сайын ураза, мәулет деген бәйрәмнәрне үткәрә башладым. Аннары менә монда квартирага күчкәч инде, монда инде игәсем идере татарлар. Ә инде Казанда торган вакытта, әнием исән вакытта, һәр вакыт әйтәдер ие, җомга вакытында бер әбине сорауна әпшек Коръән укыт дип әйтә торган ие. Үзе дә шулай эшлидер ие әнием. Менә шул минем ғадәтене китмәде инде. 1999 елда Архангельскида үлкә татар милли мәдәни мөхтәрияты оешып китә. Сабантуйлар үткәрелә башлый. Дүдәлия Фәхретдинова әлеге чараларның башында тора. Халыкны җыю оештыру эшләрендә активлык күрсәтә. Татар халкына булган изге теләкләрен дә җиткерде ул. Үз телеңне онытмаска. Татар җирендә үскәч инде ни дә Корбан аенда ни бирәләр трансляция. Аларны тыңлыйбыз. Алар менә укыган вакытта тәнгә кешемәтеп ала инде. Ну инде һәр кем үз телен үз ниен ярата торгандыр. Һәр милләт үз теле, мәдәнияте белән яшәешне бизи, байыта һәм үзе дә башка халыклар белән аралашып үсә, алга китә. Архангельскида татар халкының үз сүзе тоткан урыны бар, дәрәҗәсе зур. Алга таба да шулай булсын. Гөлия Садыйкова, татарлар, Архангельск. Бер фото күп нәрсә турында сөйли. Тарихи кадр сәхифәсе сездән килеп ирешкән сезнең шәхси архивларыгызда сакланган фотолардан эшләнә, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Бу атнада Халыкара театр көнен билгеләп үтү уңайыннан бүген сәхифәбездә театр өлкәсендә зур өлеше булган режиссер Рөстәм Фатыховның фотоальбомын тәкъдим итәрбез. Рөстәм Әнвәрулы Фатыхов күпләргә таныш театр режиссеры. Ул башта Минзәлә дәүләт драма театрында режиссер ярдәмчесе булып эшли, ә аннары үзе дә спектакльләр куя. Соңыннан аны Әлмә дәүләт драма һәм комедия театрына директор һәм сәнгать җитәкчесе итеп куялар. Шул еллар дәверендә аның шәхси фотоальбомында бик күп кызыклы фотосүрәтләр, ә аларда легендар кешеләр урын алган. Thank you.
Бүгінге біз сіздің білен сау болашабыз. Исен емін болық.